65 ел элек 27 март көнне Николаевка районы Зур Чиркли авылында гомер кичерүче Аюповлар гаиләсе, әбиебез Рабия, бабабыз Касим гаиләсендә безнең яраткан кешебез, сөекле тормыш иптәшем, яраткан әнием һәм газиз әбиебез Салкина Гөлминә Касим кызы дөньяга аваз салган. Бүгенге көндә ул Самара өлкәсе Богатое районында матур гомер кичерә. Дип башлаганнар үз котлау хатларын яраткан бала оныкларыгыз, Абузяровлар гаиләсе, кызыгыз Дания, киябегез Усман, оныкларыгыз Амина, Камила һәм Карим, Салкиннар гаиләсе, улыгыз Рөстәм, киленегез Әлфия, оныкларыгыз Камил һәм Алия, Салкиннар гаиләсе, улыгыз Наил, киленегез Любовь, оныкларыгыз Дамир һәм Илдар. Яраткан кешебезнең матур бала чагын, ятимлек дигән әши күренешне күрү, авыр тойгыларны кичерү үзе. Аңа бары 12 яшендә әтисе вафат була. 6 баласын кочаклап, Рабия әбиебез ялгыз кала. Шуңа Гөлминә кызы аңа уң кулына әверелә. 1976 елны әниебез үзенең булачак тормыш иптәше, яраткан әтиебез Салкин Ильяс Юнус улын очрата һәм матур гаиләләрен кырып җибәрәләр. Озак еллар без Ульяновск өлкәсенең Суходол авылында гомер кичердек. Әлеге төбәктә 2 уллары һәм 1 кызлары да туып, балачакларын үткәрдек. Үсеп җитеп, укып, һөнәри белем алып, олы тормыш юлына бастык. Билгеле, бу эштә әти-әниебезнең өлеше олы булды. Алар балалар дип акталып гомер кичерделәр. 2010 елда Богатоега күчеп киттеләр алар. Янәшәләрендә 2 уллары һәм оныклары яши. Барлыгы 7 оныгы булган әниебез үзен иң бәхетле әбиләрдән саный. Гомумән, әни безнең гаиләбезнең матур чыгы дияргә кирәк. Аның тырышлыгы аркасында, тик тормаслыгы аркасында без тормышта үз урыныбызны таба алдык. Ул гаиләбезнең учагын да саклап торучыбыз. Мин кызы өчен ул чын хатын-кыз үрнәге. Бүген инде үсеп җиткән булсам да һаман таң калам. Бар эшне дә эшләр өчен әнкәй кайлардан хәл ала булгандыр. Кай җире авыртса да белдерми, ни генә сорамыйм, барысын да эшләп бирә, ярдәм итә, күрсәтә. Безнең мәхәббәтебез аңа карата иң олысы. Рәхмәт әниебез безгә гомер биргәнең өчен, һәр җылы укыган әкиятең өчен, биргән төпле киңәшең өчен, һәр йокысыз минутың өчен, һәр татлы һәм шатлыклы мизгелләрең өчен, һәр онытылмаслык итеп үткәргән якты көннәр өчен һәм хыяллар тулы төннәребез өчен дә олы рәхмәт сиңа, әниебез. Арабызда чакрымнар булса да, син һәр вакыт кызыңның йөрәгендә. Минем илһам чыганагым да, олы таянычым да, стимулым да син ул, әни. Бүген әниебезгә 65 яшь булса, озакламый сөекле әткәйбез белән бергә гомер кичерүләренә дә 3 май көнне 45 ел тула. Әти һәм әни. Без сезне кызыл туегызда котлый алмадык инде. Сапфир туегызда котлыйсы килә. Безне тәрбияләп үстерүегез, авыр минутларда да сынмыйча, сыгылмыйча, гаиләнең бердәмлеген саклап калуыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Шын күңелдән әйтәбез. Сезнең кебек әти-әниле булуыбыз, тулы гаиләдә тәрбияләнүебез белән без бик бәхетле. Сау-сәламәт булып, тагын озын-озак гомер бәхеттә, муллыкта яшәргә насыйп булсын сезгә. Күңел тынычлыгы, бәрәкәтле тормыш телибез. Әти, әни, 2 канатым сез. Мин бит бәхет кышы сез барда. Сез булганга бер дә йөзем чыкмый, басып барам тере күзләргә. Сез булганга кылыч йөзләреннән мин елмайган килеш барамын. Кырыс язмышымның күзләренә язгы кояш булып карадым. Сез булганга егылмады давыл, тамырларым сезнең йөрәктә. Сезнең дугаларга башым салам, рухым сынып ярдәм кирәктә. Әти-әни, алтын канатларым, хыялларга кабат юл алам. Сезнең янда мин һаман да сабый, бәхетемә кереп югалам. Исән генә була күрегез дә, тигез, озак яши күрегез. Бала шатлыгыннан балкып торсын гомер буе күңел түрегез. Әткәй, әнкәй, минем пар канатым, сез булганга дөньям түгәрәк. Иңне иңгә, җанны җанга куеп, яшигәле, яшик бергәләп. Акыллы сүз, алтын киңәш белән авыр чакта ярдәм итәсез. Адашканда ак юл күрсәтүче күңел күзе ул сез икәнсез. Сезгә саулык телим һәр догамда, тигез бәхет телим һәр вакыт. Мең рәхмәтләр әйтеп чын йөрәктән, карыйм сезгә, сөеп, яратып.
Хөрмәтле Салкиннар гаиләсе, Гөлмина Касимовна һәм Ильяс Юнусович. Якынлашып килүче сапфир туегыз белән кушылып, без дә ихлас теләкләр юллыйбыз. Ә бүгенгә Гөлмина апа махсус сезгә дип баланыкларыгыз җыр сайлаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Күпме гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Булган тик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган